Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Иллек шашлы бүгенге көндә кемдер газ үткәрә, кемдер ут линиясын үткәрә. Менә инде карадык, су линиясын сузалар. Бу инде Кама суы булачак безнең котельный, инде безнең әзер, документациясын эшлисе бара. Эш бара, Ознакайда үзәк котельный төзекләндерелә. Бүйек Ватан сугышы Советлар Союзы илендә яшәүче һәр гаиләнең өенә үтеп кергән кайгы. Бүген инде ул тарихи ядкәр. Һәрбер авыл, һәрбер калада бөек җиңүне яулап алган сугышчылар. Бу җиңү көнен якынайткан тыл хезмәтчәннәренә багышланган һәйкәлләр бар. Сәфәр тәмамланды. 22 июньнән 6 июльгә кадәр дәвам иткән автойөреш катнашучылары кире кайтты. Кәйф супер, җәй, 28 градус эсселек, яшьләр көне ул матурлык һәм сәламәтлек бәйрәме. Куанычлы күчтәнеш. Ярославль Локомотив хоккей командасы уенчысы Бөгелмәгә Гагарин кубогын алып кайтты. Ознакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин коммуналь инфраструктураны модернизацияләү проекты буенча төзелүче үзәк котельныйда эшләр барышы белән танышып күчмә киңәшмә уздырды. Эш сәфәрендә подряд оешмалары вәкилләре һәм Ознакай җылылык шелтәрләре предприятиесе җитәкчелеге дә катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Объектта гамәлдәге җылыту казанын реконструкцияләү һәм аны магистраль җылылык шелтәренә тоташтыру эшләре бара. Шул ук вакытта белгечләр җылылык бирү һәм кайнар су белән тәэмин итү шелтәрләрендә модернизациялый. Бу шәһәрне һәм социаль объектларны ресурслар белән тәэмин итү ышанычлылыгын сизелерлек арттырырга мөмкинлек бирәчәк дип искәртә подрядчы оешма вәкилләре. Это программа двухлетняя. Бу программа 2 еллык. Узган елда җылылык шелтәрләре алыштырылды, ә быел яңа җылыту казаны урнаштыру, монтажлау һәм эшләтеп җибәрү планлаштырылган. Нигездә Ознакай шәһәре 2026-27 елгы җылыту сезонына 90 мегаватт куәтле яңа эшләп торган котельный белән керергә тиеш. Мощностью 90 мегаватт. Котельныйда 7 казан урнаштырылган. Коммуналь инфраструктураны модернизацияләү программасын финанслауның гомуми күләме 1,5 миллиард сумны тәшкил итә. Акчалар республика бюджетыннан бүлеп бирелгән. Хәзер инде су линияларын алыштырабыз, шулай ук инде территорияны бөтенләй төзекләндерәбез. Кама суын китерәбез. Менә карадык эшләгән эшләребезне, иллек шашлы бүгенге көндә. Кемдер газ үткәрә, кемдер ут линиясын үткәрә. Менә карадык, су линиясын сузалар. Бу инде Кама суы булачак безнең котельный, инде безнең әзер, документациясын эшлисе бара. Киңәшмә барышында Марсель Шайдуллин эшләрнең барышы белән танышты, төзелеш темпларын һәм аларның сыйфатын бәяләде. Подрядчылар белән инженер шелтәрләрен тоташтыру графигын тикшерде. Бүген биредә 50 кеше фидакар хезмәт башкарыла. Федераль программа нигезендә алып барыла торган эшләрне агымдагы елның август урталарына төгәлләргә ниятлиләр. Эльмира Шәрифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан ветераннары һәм яшьләре тынычлык, дуслык һәм хезмәттәшлек юллары 9-нчы халыкара автойөреше тәмам. Ул 22 июньдә башланып, 6 июльгә чаклы дәвам итте. Чара бер юлы берничә истәлекле датага Россия ветераннар берлегенең 70 яр Чаллы шәһәренең 400 һәм 1 КАМАЗ йөк автомобиле чыгарылуга 50 ел тулуга багышланган иде. Төп максаты дәүләтләр арасында дуслыкны ныгыту. Шулай ук халык дипломатиясе, ветераннар һәм яшьләр хәрәкәте аша икътисади, мәдәни һәм гуманитар хезмәттәшлекне үстерү һәм Россиянең уңай имиджын формалаштыру. Бүйек Ватан сугышы Советлар Союзы илендә яшәүче һәр гаиләнең өенә үтеп кергән кайгы. Бүген инде ул тарихи ядкәр. Һәрбер авыл, һәрбер калада бөек җиңүне яулап алган сугышчылар. Бу җиңү көнен якынайткан тыл хезмәтчәннәренә багышланган һәйкәлләр бар. Автоузыш барышында шушы һәйкәлләрне барлап яңа буынга тапшыруны максат итүчеләр арасында әлмәтлеләр дә бар иде. Все, шагом марш!
22 июнь иртәсе Яршаллыдан кузгалган экипаж Әлмәткә кирип бара. Мәңгелек ут янында аларны әлмәтлеләр көтеп тора. Бөек Ватан сугышы каһарманнарын искә алып мемориалга чәчәкләр салганнан соң барысы да бергәләп олы юлга кузгала. Автойөрүштә 10 экипажга берләшкән 26 кеше. Маршрут Россиянең кайбер шәһәрләрен һәм чит илләрне кулашлый. Катнашучылар Казакъстанның Уральск шәһәрендә, Әстерхан, Махачкала, Дербент, Азәрбайҗанның Баку каласында, шулай ук Владикавказ, Элиста, Волгоград, Вольск һәм Самарада була. Юлның гомуми озынлыгы 6000 километрдан артып киткән. Проектның үзенчәлеге шунда ки, һәр экипажда 3 буын, бабайлар, әтиләр һәм оныклар. Ульяна Максимова бу чарада инде 3нче тапкыр катнаша. Аның әтисе хәрби туганлык иҗтимагый оешмасы җитәкчесе. 14 яшьлек үсмер бу чараны барысына да узу кирәк, ди. Что-то оставило меня в душе, наверное, скорее всего, школа. Мине Бесландагы мәктәп нык тәэсирләндерде. Андагы кичерешләрне сүз белән аңлатып булмый. Ниндидер куркыныч көйдә яңгырамаянда шушы авыр тынлыкта басып торасың. Просто сам вот место, оно очень сложное и тяжелое. Чечня, Төньяк Осетияда булуым тормышка карашымны үзгәртте, ди Елховнефть идарәсе ветераны бүгін Әлмәт ветераннар советында хәрби патриотик тәрбия комиссиясе рәисе Әнисә Ямалиева. Ул да автойөрүшнең даими катнашучысы. Патриотика, она во всех, где мы не были в республиках, да, все впечатляет. Ватанпәрвәрлек темасы без булган бүтән җирләрдә дә сокланырлык. Балаларны кечкенәдән, балалар бакчасыннан ватанны сөяргә дип тәрбияләп үстерәләр. Солдатлар каберлеген, һәйкәлләрне карап тәрбияләп торалар. Волгоградта ашады, барыннан да бигрәк Чечен республикасы таң калдырды. В Волгограде очень хорошо, но больше всего меня поразило в Чечне Грозной. Это, знаете, слов нету. Татарстанлыларның каршы алып озатып калучы күпләр хәтер саклауның ни дәрәҗәдә мөһим булуын ассызыклап, бу очрашуларның дәвамлы булуына ышаныч белдереп озатып кала. Чыннан да, чара гади сәфәр генә түгел, бу бердәмлек, уртак тарих, уртак хәтер символы да. Автойөрүшне тәмамлап, катнашучылар Рус Акташына урнашкан Бөек Ватан сугышы каһарманнары истәлегенә куелган һәйкәлдә дә булдылар. Сәфәр Яршаллыда башланып, шунда ук тәмам булды. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт һөнәри көллияте быел 230 яшь белгеч әзерләп мөстәкыйль тормышка озатты. Әлмәттә чираттагы дипломнар тапшыру тантанасы узды. Яшь белгечләрне котларга педагоглар һәм ата-аналар гына түгел, аларны эшкә алырга әзер районның төрле оешма җитәкчеләре дә килгән иде. Бүген залда чыгарылыш сыйныф укучылары өчен алкышлар яңгырый. Мәшәкатьле уку, сынаулар, станоклар һәм объектларда практика еллары артта калды. Бүген бу егет һәм кызлар инде студентлар түгел, ә дипломлы белгечләр. Ә залда уку елларының башыннан азагына кадәр бергә булган әти-әниләр, педагоглар һәм җитәкчеләр. Беренче булып дипломнар уку алдынгыларына тапшырылды. Быел аларның саны 30. Алар арасында Никита Раскопы да бар. Бу кызыл диплом юл башы гына ди ул. Алда егет югары уку йортына керергә һәм нефть тармагында хезмәт итәргә җыена. Да, вполне ожидаемо. Кызыл диплом алу минем максатым иде. Күп көч куйдым мин моның өчен. Минем специализация металлны эритеп деталь ясау белән бәйле. Рәхмәтлемен үземнең кураторыма, укытучыларыма, курсташларыма минем белән бу елларны булганнар өчен. Своему куратору Гульнаре Ахматовне большая благодарность. Мустаеву за то, что много времени своего и нервов тратил, чтобы нас обучить, и диплом мы хорошо защитили. Ну и всем одногруппникам за то, что со мной были. Всегда стремитесь к большему. Верьте в то, что вы делаете. Бәйрәмнең төп үзенчәлеге залда потенциаль эш бирүчеләрнең булуы. Һөнәри колледжны укыту программалары нәкъ менә җитештерү оешмалары шартлары буенча көйләнә. Кунаклар арасында җирле бизнес оешмалар һәм кадрлар хезмәтләре җитәкчеләре. Алар өчен бу чыгарылыш иң элек штатны тулыландыру мөмкинлеге. Эш бирүчеләр балаларның практик әзерлегенең югары дәрәҗәсен билгеләп үттеләр. Чөнки узган чыгарылышның күбесе үзләрен эштә яхшы яктан күрсәткән. Колледжем мы работаем более 20 лет. Күллият белән без 20 елдан артык эшлибез. Мин бөтен аңлы тормышымны бизнеста, җәмәгать туклануында үткәрдем. Мин һәр вакыт колледж белән тыгыз эшлим. Иң яхшы пешекчеләребезнең берсе безнең күллиятны тәмамлаучылар. Һәм без бергә эшләвебез белән горурланабыз. Һәм безнең ил өчен кадрлар үстерәбез. Заканчивали наш колледж, и мы гордимся тем, что работаем вместе и выращиваем кадры для нашей страны.
Хезмәт куюның заманча таләпләренә максималь яраклашкан белгечләр әзерләү Әлмәт һөнәри көллиятының төп өстенлеге. Бүген Әлмәтнең кадрлар потенциалы тагын да көчәйде, дип билгеләп үтте көллият җитәкчесе. Сегодняшний ваш диплом – это не финиш. Бүгенге дипломыгыз финиш түгел, яңа тормышка, яңа чынбарлыкка старт. Минем әйтәсе килә, без һәрбер чыгарылыш укучысы белән горурланабыз. Инде хәрби хезмәттә булган егетләр бар, аларны біз көтәбез. Көллиятебез стеналарында бирелгән белемнәре өчен укытучыларыбызга җитештерү белем осталарына рәхмәт сүзләре әйтәм. Нашим преподавателям, мастерам производственного обучения за все те знания, которые были даны в стенах нашего колледжа. Алсу Ахмаджанова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә яшьләр көнен билгеләп үттеләр. Бу көнне Бөгелмәгә Артур Каюмов зур күчтәнәч алып кайткан. Ярославль Локомотив хоккей командасы уенчысы буларак ул бу сезонда яулаган Гагарин кубогы шәһәргә алып килгән. Тулырак алдагы сюжетта. Машиналар, квадроцикллар һәм мототехника гүләве. Шулай итеп шәһәр үзәгенә хоккей лигасының төп трофее Гагарин кубогын алып керәләр. Менә инде 2нче ел рәттән аны хоккей командасының һөҗүмчесе Бөгелмәле Артур Каюмов алып кайта. Бөгелмәдә яшьләр көнен бәйрәм итү шушы вакыйгадан башланды. Мотоклуб, квадроциклы. Мотоклуб, мотоциклчылардан Артур Каюмовка ярдәм итүләрен сорадык. Шул рәвешле байкерлар командасы җыелды. Бирегә Баулы һәм Ознакай мотоциклчылары да кушылды. Трофейны төп сәхнәгә чыгардылар. Анда бөгелмәлеләр аның белән фотога төшә һәм Артур Каюмовтан автограф ала алды. Ярослав Локомотивы һөҗүмчесен шәһәр хакимияте һәм Куйбышев тимер юлы исеменнән рәхмәт хаты һәм бүләкләр белән бүләкләделәр. Добрый день, Бөгелмә. Хәерле көн Бөгелмә. Бу сезон авыр булды, әмма бездә уңай нәтиҗә. Җанатарларга һәм туганнарга сезон дәвамында ярдәм иткәннәр өчен рәхмәтлемен. Яшьләр көне актив кешеләр бәйрәме. Чарага килгән кунакларны бай программа көтте. Шәһәр үзәгендә тематик һәм спорт майданчыклары, яшьләр берлеген тәкъдир итү, концерт программасы һәм бәйрәм дискотекасы гөрләде. Настроение самое лучшее. Кәеф супер, җәй, 28 градус эсселек, яшьләр көне ул матурлык һәм сәламәтлек бәйрәме. Кичәнең кульминациясе чакырылган хедлайнерларның чыгышлары белән тәмамланды. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районының Яңа Кәшер авылында 30-нчы тапкыр яшьләр сабан туе узды. Татарстанда җәй республика программасы кысаларында гамәлгә ашырыла торган проект бөтен районнан йөзләгән авыл халкын һәм кунакларны берләштерде. Традицион татар күңел ачулары, волейбол турниры, иң кечкенәләр өчен патриотик акцияләр һәм күбек белән күңел ачу. Барсы турында тулырак Алсу Ахмаджанова дәвам итә. Яңа Кәшер бүген Әлмәт районының иң зур авылларының берсе булып тора. Авыл шактый булгач, аның халкы да күп, яшьләре һәм балалары. Халыкның үзе уйлап оештырган чаралары да бар. Шуларның берсе яшьләр сабан туя. Ләкин исеме шундый булса да, монда авылда яшәүчеләрнең бөтенесе җыела. Бакча, басу, йорт эшләрен ташлап, халык бераз күңел ачырга, ял итәргә җыела. Бәйрәм туган авылында актив тормыш рәвеше алып барган, үз туган ягы өчен янып торган яшьләрне бүләкләүдән башланды. Алар район башлыгы исеменнән рәхмәт хаты һәм истәлекле бүләкләр алды. Бәйрәмнең дә төп оештыручылары үзләре, Кәшер авыл халкы. Быел да халык уеннары программасы бай. Катнашучылар көч, җитезлек һәм тизлек буенча көч сынашты. Иҗат сөючеләр өчен рәсем ясау һәм традицион беләзекләр ясау буенча остаханәләр эшләде. Минем әти герой һәм солдатка ход патриотик мәйданчыклары аерым җанлы урын алды. Ә мәйданнан ерак түгел яшьләр волейбол турниры оештырды. Бу авылның яшьләре волейбол уйнаганны аларның балалары кызыксынып күзәтте. Менә балалар аны күреп үсәргә тиеш. Монда уеннарда уйнап, җырлар. Менә шушы аурыны балалар да күреп, менә минем бала чакта әни хәтерлисеңме, без менә шунда барган идек, шунда рәхәт булды дип, менә һәрбер баланың күңелендә шушындай матур мизгелләр калырга тиеш. Мәйданда от йөреп чыкса да уже безгә шул күңелләр күтәрелеп китә, авыл халкына хәзер аларны да күрергә бик кирәк бит инде.
Рахмат әйтәсек кирәк инде оештыручыларга. Бүтән эшне ташлап, Сабан туена чыктык. Аллага шөкер, елларыбыз тыныч имин булсын, сугышларыбыз туктасын, гел шулай шундый бәйрәмнәр күбрәк булсын. Популяр артистлар Ойгүл һәм Ришат Шайхетдиновлар концерты матур финал булды. Алар туган авылында чыгыш ясауның күпкә дулкынландыргыч булуын ассызыклый. Ләкин шул ук вакытта якташлары өчен җырлау күпкә хислерәк ди алар. Мин 3 яшьтән бирле шушы авыл сәхнәсендә үскән кыз бала. Мин инде җырчы буласың. Шушы авылның горурлыгы буласың дип үстергәннәр. Әлхәмдүлилләх. Менә үземә ирдә шундыйны таптым, Аллага шөкер. Үзе музыкант, җырлар яза, шулай ук без инде бергә җырлыйбыз. Бәйрәмнең яшь кунаклары өчен зур күләмле күбек кичәсе сюрприз булды. Оп-ак күбек мәйданны каплап алды. Шулай итеп, юбилей бәйрәме авылларыбызда тормышның якты һәм бай булуын тагын бер катыраслады. Авыл халкы ничек эшли, шулай ялда итә белә. Иң мөһиме, аларның якынлык үзләре һәм туган җирендә иҗат итү теләге сүрелмәсен, дип билгеләп үтте авыл җирлеге башлыгы Айзат Садриев. Бу бәйрәм безнең уйлауча инде ул яшьләрне авылда тотып калыр өчен. Инде белгән яшьләр шәһәргә омтылалар. Инде без киресенчә авылларны авылда тоткарлыйсыбыз килә. Аларны бөтен бәйрәмнәргә җәлеп итәбез. Алсу Ахмаджанова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча пешерергә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.